Салям, дуслар, с вами Алсу, и с проектом Эйда онлайн изучаем татарский мы продолжаем наши уроки «Татарский для продолжающих». Киттек. Вы любите получать подарки? Я люблю. А как правильно подарить подарок на татарском? И что нужно сказать, принимая подарок? Сегодня наш урок посвящается этому. В начале подкаста, как обычно, новая лексика. Слушаем и повторяем за мной. Кабул иту. Принимать. Кабул иту. Буляк иту. Дарить. Буляк иту. Мин әниме шешек буляк иттем. Я подарила маме цветы. Шын күңелдән, от всего сердца. Шын күңелдән. Мин шын күңелдән сезгә матур көннәр телим. От всей души я вам желаю сегодня прекрасного дня. Подарки бывают кирәкле, нужный, истәлекле, памятный, истәлекле. А бывают кирәксез, ненужный. Иногда от подарков портится настроение. Кәйеф кырыла. Но очень редко. Кәйеф кырыла. Подарки бывают көтеп алынган, ожидаемые, когда вы просите подарить вам что-то, көтеп алынган. Бывают неожиданные, көтелмәгән. Көтелмәгән бүләк. И так как вы уже поняли, бүләк – это подарок, бүләк иту – дарить. Также можно сказать бүләк биру, бүләк кабул иту – принимать. Мин бүләкне яратып кабул иттем. Бик зур рәхмәт. Большое спасибо. Я приняла этот подарок с любовью. Спасибо. Бүләк алып кайту. Принести, привезти подарок. И сейчас еще пару предложений. Син дусларыңа йолдан бүләкләр алып кайтасыңмы? Ты привозишь подарки друзьям с отдыха? Я привожу. Боливиядан Салих миңа эшләпә алып кайткан. Салих мне привез из Боливии шляпу. Татарский для продолжающих проекта Эйда онлайн. Бүләк нинди булырга тиеш? Давайте представим, что мы выбираем для кого-то подарок. Пока не можем определиться с выбором. Для начала рассмотрим, каким может быть бүләк. Кыйммәтле – дорогой подарок. Орзан – дешевый подарок. Затлы – шикарный, роскошный подарок. Ну и подарок мы обычно дарим шын күңелдән, от всего сердца, шын күңелдән. Конечно же, хочется подарить кирәкле подарок, нужный подарок. Или истәлекле, памятный подарок. Истәлекле бүләк. Последний подарок, который мне подарили, кстати, был очень нужный. Это были наушники Бик кирәкле бүләк булды. Послушаем мнение людей разных профессий. Айваз, 44 яшь, дегустатор. Мин бүләкләр яратмыйм. Нәрсәгә кирәк соң ул бүләк? Кешенең акчасы бар, үзе кибеткә бара да кирәк әйберен ала. Ә инде бүләкне сатып алсаң, ул әйбер кешедә булса, аңа ул ошамаса, нишлисең? Ул да куанмый, синең дә кәефең кырыла. Менә, мәсәлән, миңа бер генә тапкыр яхшы бүләк биргәннәре бар. Ул да булса затлы, кыйммәтле Швейцария сәгате. Мин бик куандым аңа, чөнки күптән хыяллана идем аның турында. Гөлшат, 17 яшь, студент. Мин бүләк биргәнне күбрәк яратам. Мине саран дип уйлыйсыздыр. Мин саран түгел. Мин бары тик баш катырга яратмыйм. Чөнки бүләкне бирер алдыннан уйларга кирәк. Нәрсә алыйм, ниндин алыйм? Уф, ә менә кабул иткәндә рәхәт, елмаеп рәхмәт дип кенә әйтергә кирәк. Яки инде рәхмәт яусын, күптән кызыгып йөри идем дисәң, бүләк бирүче кеше шатлана, куана. Илгизә, 27 яшь. Мин бүләкләрне кабул итәргә дә, бирергә дә яратам. Күбрәк бирергәдер. Чөнки кешегә кирәкле яки аңа ошый торган әйберне бүләк итү, ул минем өчен үзе зур бүләк. Шуңа күрә мин сезгә бүләк сайлаганда 3 принципны истә тотарга киңәш итәм. Шын күңелдән, кирәкле һәм истәлекле булсын.
Әйтергә онытканмын. Иң кызыгы әле матур тортмага салып бирү. Тосмалар, тортмалар, төсле кагазьләр. Слушаем диалог. Чулпан, яллар бигрәк тиз үтә. Иртәгә кич кайтып китәбез. Әйтмә дә, мин монда тагын берәр айга калыр идем. Әле мин бүләкләр дә алмаган. Нинди бүләкләр? Ялдан бүләкләр. Мин ел саен ялдан туганнарыма, дусларыма бүләкләр алып кайтам. Ә син якыннарыңа ялдан бүләкләр алып кайтырга җыенасыңмы? Миндә андый традиция юк. Мин бит якыннарым өчен ялга бармыйм, үзем өчен барам. Ә үзең өчен нинди истәлекле бүләк аласың? Мин инде 2001 елдан бирле ялдан төрле тәлинкәләр алып кайтам һәм шуларны аш бүлмәсенә диварга әйләм. Коллекциям зур инде. Кызык икән. Мин үземә истәлекле бүләкләр ясарга яратмыйм, ә менә якыннарыма бүләк алырга бик тә яратам. Алар минем бүләкләрне шундый шатланып кабул итәләр. Бүләкләрне кем яратмыйсың? Нәрсәләр аласың инде? Әнем Иннас каләм сорады, әни белән әтигә тәмле чәй, якын дустым Алиягә сумка, ә эштәге коллегаларыма баллы күчтәнәчләр алырмын дип уйлыйм. Алайса миңа да берәр күчтәнәч алырга инде. Кич кибетләргә чыгып керербез. Яхшы сөйләштек. Бүләкне төрергә кирәк. Нужно завернуть подарок. Бүләк төрү. Завернуть подарок. Еще помимо упаковочной бумаги подарок можно положить в красивый пакет, в коробку, в шкатулку или как поступали наши бабушки в деревне. Кстати, этот вариант упаковки подарка сейчас самый модный. Можно завернуть подарок в текстиль, в полотенце, в новое, соответственно, и вы дарите это полотенце этому человеку. Можно завернуть в кухонное полотенце, даже в новую футболку и красиво его оформить. Это модно. Можете погуглить, если мне не верите. Слушаем диалог. Алло, Римма, сәлам. Ни хәлләрегез бар? Сәлам, гүзәл. Ярый, бер килеш. Үзегез ни хәл? Нинди яңалыкларыгыз бар? Бездә бер килеш яңалыклар юк. Кара әле, Римма. Бу атнада бит әнинең туган көне. 2 июнь бу атнамыни инде? Әйе, нәрсә бүләк итәбез? Бәлки бергә җыелып бөтенебездән бер бүләк бирербез. Миндә бер идея да юк, белмим, әнинең бөтен әйбере дә бар кебек. Бәлки алтын сәгать? Нәрсәгә инде ул аңа? Карт әбиләргә бүләк иткән кебек, берәр шундый креатив әйбер уйларга кирәк. Мәсәлән, ял итәргә юллама. Ничә уйлыйсың? Сыңайда әти белән икәү барып кайтырлар, әни күптән Кызыл диңгезгә барырга хыяллана иде. Алайса шул буламы? Кыйммәт дип әйтмисеңме соң? Бүлешеп алгач әйбәт кенә, кыйммәт түгел. Әни өчен бер әйбердә кызганыч жәл түгел. Ул бүләкне син ал, акчаны картаңа күчерермен. Минемчә бүләкне берәр ничек тордырырга кирәк. Нәрсәгә кирәк инде ул? Кирәкмәгән кәгазьдер, тосмадыр, миңа ошамаган әйберләр. Ничек инде нәрсәгә? Мотор булып истә калсын өчен. Яра, шәшәк кибетенә кереп төрдерермен. Ә бәлки болай эшләрбез. 5 төрле төстәге тартма алабыз, тартма эченә тартма салабыз, иң соңгы тартмада бүләк булыр. Ярый, алай да, кибеткә кергәч мин сиңа шалтыратырмын алайса. Яхшы, өйдәгеләргә сәлам. Син дә әлбәттә сәлам әйт. Когда мы даем подарок, можно сказать еще пару слов. Например, сезгә бәхет телим. Сезгә шатлык телим. Можно пожелать согласия в семье, благополучия, настроения. И в зависимости от этого должны рождаться ваши пожелания. Что мы обычно желаем близким людям? Сәләмәтлек, саулык, здоровье. Зур бәхет, большого счастья. Уңышлар, удачи, күңел тынычлыгы, душевного спокойствия, озон гомер, долгих лет жизни. А в некоторых случаях просто можно сказать, протянуть подарок и сказать «бу сиңа», это тебе. Можно еще добавить «бу сиңа миннен», «шын күңелдән», а это тебе от меня, от всей души. Мы получили подарок. Надо ответить. Слова благодарности в виде «рәхмәт», «бик зур рәхмәт», «мең рәхмәт» вы уже знаете. При получении подарка татары не обойдутся одной фразой, а душевно еще что-то добавят. Что именно? И рәхмәт яусын, күптән кызыгып йөридем бу әйбергә. Ой, спасибо большое, давно хотела такую вещь. Рәхмәт бик зур, миңа бик кирәк иде бу әйбер. Огромное спасибо, мне эта вещь так нужна была. Менә нәрсә кирәген беләсең син, рәхмәт.
Ну, ты знаешь, что мне надо. Спасибо. Есть замечательные пословицы и поговорки о подарках. Дьеде буляк и неде буляк. И верблюд, и пуговицы могут быть отличным подарком. Англичане говорят, кым буляк бире бле, шо еш иде бле. Кто умеет дарить, тот умеет жить. А казахи говорят, буляк кыймат түгел, сию кыймат. Дорог не подарок, дорога любовь. Главное внимание, как говорим мы. На этом наш урок подошел к концу. Подкасты «Татарский для продолжающих» вы найдете во всех соцсетях. Мы есть ВКонтакте, в Инстаграме, в Фейсбук, в YouTube, а также в Телеграм. Каждый день с проектом Эйде онлайн изучаем татарский, узнавайте что-то новое. Даже летом, когда все отдыхают. Сіздің олсу болды, сау болыңыз.